Ялгыз аккыш күлләрдә, ялгыз аккышлардан ялгыз мин бүгенге көннәрдә дип җырлый мәхәббәтен югалтучылар. Аккышлар үз парына гомер-гомергә тугры була диләр. Ни өчен аккышлар гына? Кешеләр арасында да андыйлар бар. Ирләр арасында да. Хатынын югалтканнан соң үзенең бар мәхәббәтен, гомерен баласына бүләк итүчләр азмыни? Исәнмесез? Бүген кара каршы тапшыруның темасы ялгыз әтиләр. Белгечләр соңгы елларда Россиядә төрле сәбәпләр аркасында балаларын ялгызы үстерүче әтиләр саны арта баруын искәртә. Моның сәбәбе нәрсәдә? Һәм әти кеше баласына әни җылысын, әни мәхәббәтен тулысынча алыштыра аламы? Җир йөзендә әниләрнең балаларына булган мәхәббәттән дә көчлерәк хис юк диләр. Бу чынлап та шулайдыр. Ләкин бүген без сезгә тәкъдим итәсе сюжетны караганнан соң балаларга әтиләр мәхәббәте дә бик көчле була һәм алар ниндидер бер илаһи көчкә ия дип әйтәсе килә. Ялгыз гына үз баласын тәрбияләп, аны аякка бастыручы Апас районында яшәүче Марат Зиябиров хакындагы сюжетны карыйк әле. Игътибар экранга. Ишек алдына тулган карны күз ачып йомганчы кирәп куя Марат. Тормыштагы киртә сынауларны да шулай җиңел генә алып ташласаң иде. Юк шул. Кило ярым булып дөньяга килгән, башын да тотып тора алмаган алмазын үстереп аякка бастыру өчен дә 18 ел жан талаша ул. Күрше авыл кызы Алсуга клубта кино караганда гашык була Марат. Яратышып иләнешәләр, хатыны балага узгач түземсезлек белән көтәләр. Кызмы, малаймы? Кыз булса, син исем кушасың диде инде. Җегет булса, мин син кушасың дип ул әйтәдер. Моның исеме дә үтә алмаз ул дигәне. Уйлап җирдек тә инде ул вакыт бит инде бераз хәрефе дә туры кисем дибез инде. Анда ничек ни дигән шулай шат инде менә ал сүзе дә инде. Ма сүзе аннары минем сүз булды инде. Засы фамилия булыр дигәнде. Алмазның тәүге аваз салуында, соңрак тәпи-тәпи китүендә Алсуга күреп сөенү насыйп булмый. 7 айлык йөкле хатын кинәт авырып китә. Район хастаханәсендә булганнан соң аларга Яшел үзәнгә барырга кушалар. Поездга утырып, менә шулай Зендуга шул дигән бала таптыра торган ни. Шунда әйттем, анда уже ишектән кирип тә китте. Мин бу якта ул иште калды. Шуннан аннары кертмәделәр. Менә шул тәрҗәдән карап затып калды тәрҗәдән, мин дип палата урнаштым дип, бар кайт инде ди. Үзе җылый. Әлдә күз алдында тора шул иде. Унар инде бар кайт инде дип, уйзгасынга каласың, кайтып китәс килми. Киттем инде. Икенче көнне Маратка башка сыймаслык хәбәрне җиткерәләр. Хатыныгыз үлде. Операция ясаганнар, каны агып беткән. Бала исән. Шулай итеп, япь-яшь ир кулына нәни улын кыскан килеш ялгыз кала. Жәлләдерим инде Маратны, бик жәлләдерим. Дәү куллары белән аны бит юындырга да кирәк, кыендырга да кирәк. Төннәр буе бишек буенда утырадыр, жәлләдерим, мин дә төшәдерим кич кунарга. Алмаз җитлекмичә авыру булып туа. Маратның улын ташлау турындагы уй башына да кирип карамый. Ярый әле янәшәдә әнисе Мәрьям апа, туганнары бар, барысы да булыша. Бала йөри алмый, башын тотмый. Әти кеше көн-төн аны аякка бастыру юлларын эзли. Тулы шәһәренә барып җитә, 4 тапкыр операция ясата, улын дәвалый, үзе табибка әйләнә. Шул массажга, шул ниләргә, кулларга, башларга җиртеп шуңгы шулай баштан да шулай чай буе шулай эшләдек. Электрга тагасың да режимнары бар инде, төрле режим, 3-4 эш. Шуның белән тушкалары менә монда ясалган, кай җирдә икән аякта диде. Алмазга инде 18 яшь. Чибәр, акыллы, шаян сүзле, җыр телле булып үсә ул. Әтисе 11 яшьтән аны машина йөртергә өйрәтә. Быел егет таныклык алган. Хәзер укырга Апастагы аграр көллияткә үзе килә. Машинада җилдерә. Киләчәктә икътисадчы булырга тели Алмаз. Әти инде кечкенә чактан үстергәч чыдам әти булып чыгадыр, түзгән инде бөтен авырлыкка. Анда бөтен җиргә барды, аякка бастырды инде. Түземле булган инде. Дип уйлыйм инде. Дәян инде карый әле шунда, дәяни белән безне карап тора инде. Ашарга да пешерә кирәк иде. Шул түзә инде просто. Алмаз район үзәгенә укырга китеп баргач,
Марат абыйга моңсу булып калган. Алсуның вафатыннан соң 18 ел буе ул өйләнү турында уйлап та карамый шул. Сезнеңчә, әни назыннан башка үскән бала үзен чын мәгънәсендә бәхетле итеп тоя аламы? Бу сюжетны күргәч, мин җигдер дулкынланып киттем шуңа кадәр. Әни назыннан башка безгә бик авыр инде җир шарында яшәргә. Ләкин менә сюжетта күренгән кебек әтиләр булганда үзеңне чыннан да бәхетле итеп тоеп була. Бу сокланырлык хәл. Менә бу сюжетны карап беткәннән соң Марат исемле кешегә бик зур хөрмәт хисе туа минем. Ул инде Алмазга үз әтисен дә, әнисен дә алмаштыра алган, берничек тә югалып калмаган тормышта. Ана назыннан, ана мәхәббәтеннән башка бала үзен чын мәгънәсендә бәхетле итеп хис итә алмыйдыр дип уйлыйм. Чөнки әти ничек кирәк булса, ана да шулай бик кирәк аңа. Монда ана әтисе генә тәрбияләп үстергән булса, ул барыбер да әнисе юклыгыннан үзе генә калганда булса да, барыбер күңеле әрнеп җылагандыр дип уйлыйм минемчә. Безнең илдә шундый иратлар бар, ана назын алмаштырда имә шундый иратлар. Кызганычка каршы мондый хәл бик күңелле хәл булмаса да, безнең шундый әти кешеләр үзләре генә балаларын тәрбияләүчеләр бар инде. Алмаз әнисе юклыгын белеп үсә дә, ул барбер әни җыласын әтидән алган дип уйлыйм. Бу сюжетны караганнан соң күз яшьләре прям җыелды. Минем уйлавымча, Марат чыннан да ана җыласын бирә алган. Аңа шул ук Маратның үз әнисе дә булышкан дип уйлыйм. Аңа да бик зур рәхмәтемне белдерәм һәм миндә бары тик хөрмәт хисләре генә уянды һәм соклану хисләре. Оның янынан 2 тапкыр баруымда да күземдә яшь иде, аның сөйләгәннәрен. Һәм беләсем, тагын бер нәрсә бар, ул бер кайчан зарланмый. Менә Апас районының социаль яклау идарәсе белән дә сөйләшкән идем. Алар да әйттеләр, Марат безгә бер тапкыр килеп ярдәм сораганы юк һәм зарланганы юк диделәр. Ул чынлап та менә үзенең язмышына буйсынган һәм менә улын тәрбияләүне ул гадәти әйбер дип саный. Гадәттә, безнең күп балалы әниләргә герой ана исемен бирәләр. Шундый медаль тапшыралар. Кызганыч, безнең балаларына менә шушы Марат әфәнде кебек бөтен гомерен, бөтен яшьлеген бүләк иткән әтиләр бар. Шушы көнгә кадәр әле әтиләр өчен герой ата дигән медальләр юк. Бәлки, безнең тапшыруыбыз күпмедер күләмдә шундый медальне чыгара башлауга ярдәм итәр. Ә инде бүген безнең студиябезгә җыелган кунакларыбыз арасында чын мәгънәсендә менә шушындый язмышлар белән очрашкан кешеләр һәм үзләре дә балаларын тәрбияләүче кунакларыбыз бар. Менә мин сүземне башлап китәр идем Фәрит абыйдан. Марат абый язмышына охшаш язмыш. Фәрит абый, сез шулай ук 2 кызыгызны тәрбияләп үстерәсез. Безгә куйганнары күршеләрнең әбиләре үлгән иде, теге электр, шелектр шундый нәрсәләрне гаражына куеп торыйк иде, машина тапкач алырбыз дигәннәре. Машина булганда инде булар алырга дип килгән. Иптәшем инде гаражны ачкан, ул бит артта күрми инде, гаражга карап инде әтегеләр артка биргәннәр. И КамАЗ борты белән башын ездергәннәр инде гаражга ишегенә. Шунда бүлгән. Хәзер кайтып керсәм инде безнең теге дуслашыбызга марҗа биләре бар инде. Ул торган иде, менә иптәшемне алып киткәннәр инде Маркка. Теге хатын, иптәш хатыны инде, ул да нитеп инде күршене иде. Җылап утыра кухняда. Мин генә гаепле дип инде. Биш кыйлып төштем инде хәзер бала әле ул вакытта имидән дә аерылмаган иде. Менә шулай итеп инде көбне балаларны шул марҗа биләрендә калдырып инде авылга күмәргә кайтканда анда нитеп килгәч инде. Менә бу мәшәкатьләр барсы да төгәлләнгәннән соң, инде ашларын да үткәргәннән соң, ничектер сез аңга килеп, алга таба ничектер яшәргә кирәк дигән уй булгандыр бит. Вакытта шулай да булды. Ул вакытта без квартирага учетка торадыр иде. Квартирада бирделәр. Шушындый кайгы да килде. Менә шушындый бер җомгакка бөтен бер нигә әйләнеп нитеп инде. Аннары шул квартиралар алып нитеп кичкәч инде ул инде менә кухняда утырабыз, безнең кухняда түгәрәк өстәл. Шәү утырабыз инде, берсе бер якка утыра, берсе өстәл буш. Хәтҗала хат көл шундый булды. Хәзер инде ничек дип әйтим инде. Теге вакыт лешит итә диләр бит инде. Менә шул вакытта шулай да Фәрит абый, менә ничек җиңә алдыгыз бу авырлыкны? Иң беренче сезнең алга килеп туган авырлык ул нәрсә иде? Менә мин иң
ауыр нәрсейді кішкенесі имейден айырылмаған, ашамай. Соски берем, олар икіше де соски мазылар деген етіп енді. Енді балға беріп те қарайым. Балыны суыра бітіреді, соски ата да шығара, сүт ішмей. Міне шондай вақытлар бек ауыр болды. Бүгінгі күнде қызларға неше яш? Қазір бүгінгі күнде менің ұлы қызым финансовыйда оқи, 4-ші курста кішкенесі менің өміріне бітірейінді институтқа. Фәрит абай, міне айтып өттілер, ана мәхәббәтін, балаға болған ана мәхәббәтін әти мәхәббәті генә алыштыра алмый диләр. Сез ничек килешәсезме юкмы? Ул һәркемнең ние дип әйтә, ул теге бүтән нәрсә түгәрәк булсын өчен әммәнесенең ние кирәк, үз урыны бар. Ну, шул менә китек җирләрне барыбер түгәрәкләргә тырышасы иде. Менә шул нәрсә дип әйтмәкче булам инде мин. Безнең кунакларыбыз арасында бүген әти белән генә үскән кыз бала бар. Ул Найля Хидиятова. Найля, менә сезнең фикерен тыңлап үтәс килә. Әтиләргә авыр ансы аңлашыла. Ә менә балалар үзләрен ничек хис итә? Без әнидән калганда миңа 15, сеңлемә 12 яшь иде. Менә әти кырыгын гына тутырган ир, ике кулына балык булу чорына кирип бара торган ике кыз тутып утырып калды. Менә хәзер әле ул тынычлап йоклый. Кайчан гына төнлә торып чыксаң да әти йокламаган була. Бу балаларны ничек үстерәмен, ничек аякка бастырамын. Һәм тәрбиядә аның бер җөмлә булды. Йөзгә кызыллык китермәгез. Бу инде өйгә бала күтәреп кайтмагыз ирсез. Кеше булыгыз, укыгыз, менә бүтән сүз менә шул бер җөмләгә сыйган. Без аны аңлыйдык, һәм без йөзгә кызыллык китермәдек. Бүген дә аныклары, кияүләре, менә үзем һәм сеңлем исемендә минем аңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Biz әйтәбез, ирләрдә барыбер андый аналарда булган кайгыртучанлык, андый хис юк дип әйтәбез. Бәлки, менә ирләрдә мондый хис, ул ниндидер, менә шушындый бер катгый бер вакыйга белән аның каршысына китереп куйгач кына уяна торгандыр. Ни өчен бүгенге көндә ирләрнең һәрберсендә дә шушындый зур җаваплылык юк? Менә Найля әйтеп үтте, төннәр буе йокламый иде дип. Ирләр еш кына ятып йоклый бала авырса да, ә менә хатыннар төне буе йокламый. Шын ирләрдә була торган бу күренеш. Изге җанлы кешеләр. Менә Маратны да, Фәрит әфәндене дә мен изге җанлы кешеләр. Табигатькә тиң кешеләр булар. Бала чаганың нәрсә икән, хатын кызның нәрсә икән, семьяның, гаиләдә баш булу, ир кеше буларак баш кеше бит ул ир кеше ул гаиләдә. Менә шушы нәрсәләрне тулаем рәвештә аңлаган кешеләр. Менә Маратның улы турында әйтеп китәсем килә. Ананасы күрмәгән дип. Әйе, ананасы күрмәгән. Ул тумыштан, кечкенәдән, менә дөньяга килүдән ул анасын белми. Анасын белмәгәч, атасы гына карап үстергәч, менә ананасы дигән сүз аңа кагылмый. Чөнки менә ничек бар, шулай формалашкан ул. Менә сез башлаганда тапшыруны аккышлар белән тиңләп башлап җибәрдегез. Аккыш ул безнең табигатьтәге иң шундый безнең мөхиббән кетеп ихластан карый торган кошыбыз. Ул бердән бер шундый кош. Һәм ул ялгыз яши алмаган да, ул ялгыз яшәсә, үзен үзе күккә менеп кире үзен ата дип әйтәләр. Чынлап та менә бу ике мисалда менә шул табигать белән безнең кешенең язмышы бик тә тәңгәл килеп бәйләнгән. Бу ике чиракта да ике иратның да язмышы шундыйрак формада. Һәм сезнең сүзләр бәтәңгәл килә торган формада. Шуңа да без бу ике иратка да бүген сокланып карыйбыз. Һәм инде бүген аларның тирә-ягындагы халык та соклана торгандыр дип уйлыйм. Менә әни җылысы турында сүз барганда, Маратның безнең алмазны шундый үстерүе ана җылысыз дип, анда Хәмдүнә апа да бик дөрес әйткән, ул ана назын белми үскән бала дип. Ләкин бит монда хатын кыз назын күреп үскән бала бу. Аның бит ике якында әбиләре янында. Һәм Марат башта ук әйтеп куйды, мин туганнарыма бик тә рәхмәтле ди. Ул туганнар арасында хатын кызлар күбрәктер дип уйлыйм мин. Бу бала бөтенләй хатын кыз назыннан битараф калган, мәхрүм калган бала түгел. Аның ул күренеп тора, аның йөзендә шагылышында ук күренеп тора. Менә бу очракта Марат үзенең мәхәббәтен, хатынына булган мәхәббәтендә, һәм Фәрит абый бит әле. Әйе. Ул да шушы мәхәббәтне балаларына күчергән дип уйлыйм мин барыбер. Менә сез хатын кыз буларак ничек кабул итәсез? Бәлки бик күп менә шушындый ирләр өйләнмичә генә ялгыз гына үстерәләр. Бәлки
Мындай ялгыз тормыш булмасын өчен барыбер үзеңә тиң ярны табып яшәргә кирәктер. Мин күпмедер балаларны урнаштырганнан соң, башта инде өйләнмәселәр дә урнаштырганнан соң, ир-ат та үзенә пар табырга тиештер дип уйлыйм. Чынлап та Марат абый гаҗәеп искиткеч кеше. Менә сезнең янәшәдә утыра Фәрит абый да искиткеч. Мындай ирләр хакында хатын-кызлар хыялланып кына яши. Дөресен генә әйткәндә, һәрбер хатын-кыз шушындый нечкә күңелле, шушындый ярдәмчел ирләр турында хыяллана торгандыр. Һәм менә минем хатын-кыз буларак мындай ирләрне ялгыз күрәсем килми. Нәрсә генә булса да мин бу ирләрнең янәшәсендә инде хәзер балалары аякка баса, аларга чәй эчереп, аларга хәсият күрсәтә торган хатын күрәсем килә. Менә шуңа күрә, әйдәгез менә тагын бер кат шушы нәрсәгә тукталып китик әле. Фәрит абый, сез менә үзегез картаймышлы көнемдә иптәш булыр дип ярдәм итәрлек, менә шушындай үзегез кебек киң күңелле, акыллы, тәүфиклы бер хатын-кыз табу, өйләнү турында уйлаганыгыз юкмы? Буны әле дип кенә әйтәм инде. Әгәр дә бер шунда ишек алдында бер хатын-кыз белән сөйләшеп торсаң, олысы чыгадыр иде, һәрбер юбка янында басып торасың дип, алып кирип китәде. Менә анысы да бар бит әле. Менә бу яктан бусы дөрес үк түгелдер инде, мәгәен. Әти бәхете турында да уйларга кирәк, әйбет. Хәмдин апа, мөмкинме сезгә бер сорау бирергә? Әгәр дә менә шушындый бик әйбәт, тәүфиклы, шәфкатьле ир сезгә кияүгә чыкмыйга дисә чыгар идегезме? Нона Марзюкова әйткәндә, киноактриса, шушындай вопрос биргәч, шукшын турында. Мин ди Ошып бар идем аның янына ди. Мин дә шулай әйтәсем килә. Андый кеше табылса, мин ошып бар идем. Олар сирәк бит. Авылга булса да кайтыр идегезме? Авылга булса да кайта, мин авылда үскән кеше. Мин бит авылга кияүгә чыккан идем бит инде. Шуннан артыма карамыйча 60 километр йөреп кайттым. Менә ялгыз ананы ялгыз ата белән чагыштырганда, бала тәрбияләгәндә кемгә җиңелрәк, кемгә авыррак? Миләүшә ханым, сез ничек уйлыйсыз? Ялгыз анага да, ялгыз атага да авырдыр дип уйлыйм. Әтиләр алар таләпчән, аларда җаваплылык хисе бик көчле. Без еш кына әниләр бәйрәм булсын, 8 март булсын, һәр вакытта да зурлап, хөрмәтләп әниләрне чакырабыз бит. Ә менә шушлай ялгыз гына үз баласын тәрбияләп үстерүче әтиләргә карата нинди дә булса игътибар бармы, әллә алар читтә каламы? Ялгыз балаларын үстерүче әтиләр күбәйде. Бу мин моны булай дип уйлыйм, хатын-кызларның менә бу балалы гаиләләргә әни булып килергә куркуларыдыр дип тә уйлыйм мин. Менә һәрбер очракта аерым бер мисаллар, аерым бер язмышлар, аерым бер караш кирәк һәрбер гаиләгә. Ә менә без бөтен Россия татар гаиләсе фонды, бөтен дөнья татар конгрессы, Сөембикә журналы. Менә без бу ел буена әти һәм мин дигән конкурс алып барабыз. Анда бик матур, гыйбрәтле, әтиләрен зурлаган, әтиләрен хөрмәт иткән, әтиләргә дан җырлаган очерклар килде. Апаста аналарга дигән һәйкәл бар. Ана һәйкәле. Менә Апас районында әлеге Марат абый да Апас районында андый әтиләр бик күп. Менә бу Апаста әтиләр өчен дә һәйкәл салырлык юк исә. Һәм гел Апаста гына түгел, гомумән республика күләмендә. Россия күләмендә. Хатын-кызлар һәр вакытта да асыл ирләрне эзли. Дөресен генә әйткәндә, инде безнең хәзер ирләребез дә шул өйләнергә куркалар. Алар да хатын-кызларның асылларын эзли. Безнең янга янәшәгә чыгардай ир-егет үзенең асыл хатынын тапкан, аларга тигезлектә яшәргә, үз балаларын үзләренә үстергә ясына бит. Ләкин бүген без менә шушы ялгыз әтиләргә карата аның да фикерен тыңлыйк әле. Танылган җырчы Рәсим Низамов. Рәхим итегез, Рәсим. Каршылыгыгызны. Рәсим әфәнде, рәхмәт бүгенге тапшыруга килүегез өчен. Без сезне күрүебезгә бик шат. Әгәр дә менә сез, Алла сакласын, шушындый язмышта калсагыз, сез нәрсә эшләр идегез? Аллам сакласын. Шуларга туры килә кая барасың? Балалар хакына. Бер хадис бар бит. Адәм баласына Ходай Тәгалә сынар өчен күтәрә алмаслык авырлык бирмәм дигән. Бәлки шулайдыр, ләкин авырлыкның инде күтәрә алырлыгы, күтәрә алмаслыгы чагыштырып карасаң, бу шаракташыннан да зур авырлык. Тормыш иптәшен югалткан, баласы гарип туып, шуны аякка бастырып, бүгенге көндә инде ана назында, әти назында
балага бере алган. Еш кына мин менә кабатлау булса да әйтәм, ирләр үзләренең сау сәламәт хатыннары йөгереп йөргәнне, бөтен нәрсәне үз өстенә алып эшләп балалар тәрбияләүдә, ирне карауны да менә сезнең очракта, сез бит гел гастрольдә, гел концертта, мин уйлыйм, бөтен авырлык тормышта сезнең гаиләне бару хатыныңызга төшә торгандыр. Матди яктан булмаса да, әхлакый яктан. Шуңа күрә ирләр бит еш кына менә шушы кадерне белмичә ташлап та чыгып китәләр. Андый очрагы да бар. Менә шушындый очракта, әгәр дә менә шушындый хәл килеп туа икән, ирләрнең барысы да түзә аламы моңа? Әллә инде бу бик сирәк очрак? Татарда әйтем бар бит, башыңа төшкәч башмакчы буласың дигән. Башыңа төшкән кешене әлбәттә моны белә торгандыр, аңлый торгандыр. Кеше бит авырлыкка түзә, рәхәткә түзә алмый. Менә сез бүген үзегезнең балаларыгызны тәрбияләүдә ни дәрәҗәдә булышасыз, әти кеше буларак? Сезнең вазифага нәрсәләр керә? Әти буларак минем 2 улым үсә. Инде улысына 13 яшәрем, кечесенә 3 яшәрем. Әти буларак малайларны тәрбияләүдә әлбәттә әтинең сүзе кирәк. Кызларны тәрбияләп караганым юк, әйтә алмыйм. Гастрольдә булган әти? Гастрольдә булган әти, гастрольдә бит ойлар бу гастрольдә түгел. Барыга кайтабыз бит. Барыбер кайткач мәктәптә икән инде мен кайтуга древнигын тикшерәм, ничек укуын тикшерәм, тәртибен, өйдә ничек, әнисенә булшамы. Дневникта икеле булса көндәлектә? Анса Аллага шөкер, бүгенгә кадәр булганы юк. Но инде андый хәл булырга язмасын. Булса, әти сүзе кайыш кына түгел бит тәрбия мәсьәләсе. Кайыш белән тәрбияләре калгач инде ул кайышка кайыш булырга мөмкин аннар вакытлар узгач. Әйтегез әле, балаларыгыз тыңламаганда сез нәрсә эшлисез? Башта әнисенә әйтәм, әйт балаларга. Аны тыңламый икән, аннары катыгын әйтеп үзем әйтәм инде. Сез тавыш күтәрә беләсезме? Тавыш күтәрә түгел. Тавыш күтәрә түгел, ул әтинең сүзе бер булырга тиеш. Әнине ул әлбәттә әйтеп тыңламаска мөмкин. Малай кеше буларак бигрәк тә. 2 ир балага күбрәк әти тәрбиясе булырга тиеш. Сезнең очракта ничек булып чыга? Әти тәрбиясе күбрәклегеме, әни тәрбиясеме? Әнинеке күбрәклегедер, но монда 50-50 дип әйтә алмасам да, юллар 60-40%-ка шулай чыгышадыр бәлки. Рәсим, әйтегез әле, менә моңа кадәр, шушы тапшыруга килгәнчегә кадәр, сез менә шушылай ялгыз гына тәрбияләүче әтиләр хакында, аларның язмышы хакында уйлап караганыгыз бар идеме? Әллә бу ничектер гомумән сезнең өчен юк әйбер идеме? Мондый очраклар белән минем танышларым, дусларым арасында, туганнар арасында да очрашканым бар. Аның нәрсә икәнен беләм. Һәм махсус бер җирдә яздырга туры килде, Фирза Мутазим ялгыз ир дигән. Монда фикерләр булды. Мондый ялгыз ирләр улыгайган көндә булса да, балаларын аякка бастыргач булса да өйләнергә тиеш дип. Менә ир кеше буларак, менә безнең бүгенге геройларыбызга ниндирәк хатын кирәк һәм аларны каян табырга? Гомумән алганда аларга өйләнергә кирәкме? Менә мин дә уйлап утырдым. Менә Фәрит абыйга да сорау бирәм дигән. Фәрит абый, сез әле имидән дә аерылмаган балалар белән калгансыз. Өйләнергә теләгегез булмап, сез аңа җавап бирдегез инде. Ул бит өйләнергә була, әйтте, олы кызым чыгып алып киреп китә, хатын кыз белән сөйләшсәм дип. Шуннан да бunda балалар хакына, аларны аякка бастырганчы дип түзгәндер. Аларга нинди хатын кирәк менә? Сезнең караштан, ир кеше карашыннан. Сез бит инде ирләр яратасыз, менә хатын шундый булырга тиеш, мондый булырга тиеш. Һәм һәрбер хатын ризалашырмы икән? Аны нинди кирәген инде тормыш үзе күрсәтәдер. Нинди кирәген сайлап алып бит дөнья көн тормышның үткәне күп. Ул бүген булмаса булай үзгәрә мөмкин. Тавыш чыгарга мөмкин, балаларга бу күңел тагыда китерергә. Әлеге ялгыз калган әтиләрнең балалары аякка басканчы аларның өйләнмәүе яхшырак дип уйлыйсыз? Алар үзләре шул язмышын сайлаган бит балалар хакына. Яхшырак дип түгел. Әгәр дә инде кеше үзенә ошатканны, әгәр дә балаларны әни булыр да инде туеп таба икән, мин андый нидә каршылык нидә түгел. Сез үзегез хатын кызсыз гына ялгыз яши алыр идегезме? Балалар хакына яшәр идегез. Яшәр идем. Рәхмәт бик зур. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без әлеге тапшыруыбызда сезгә шын мәгънәсендә гыйбрәт итеп, үрнәк итеп, менә шушы Марат абыйны һәм тапшыруыбызга студиягә килгән кунагыбыз Фәрит абыйны күрсәттек. Ләкин тапшыруның ахырында бер генә сүзне әйтәсе килә. Балаларына гомерен биргән әтиләр картаймышлы көннәрендә ялгыз калмасыннар иде. Балалары аларга
үзләренә эшләгән яхшылыкны яхшылык итеп кайтарсын. Ә инде өйләнә калсалар, һичшиксез аларга бары тик яхшы күңелле һәм рәхәт күрсәтә торган, аны кадерли торган хатын-кызлар гына эләксен иде. Ә иң яхшысы, бу дөньяда Ходай беркемне дә тигезлектән аермасын. Марат әфәнде һәм инде Фәрит әфәнде кебек кешеләр шундый ярдәмчел, ачык, намуслы кешеләр күбрәк булсын иде бу дөньяда. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, без сезнең белән саубуллашабыз. Безнең адресыбызны унутмагыз. 420095 Казан шәһәре Шамил Усманов урамы 9-нчы йорт. Кара-каршы тапшыруына языгыз. Без зарыгып көтәбез. Барыгызга да бик зур рәхмәт бүгенге тапшыруда катнашуыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.